перепись населения. Вы можете пройти ее прямо сейчас у специалиста в первом окошечке. Зәйнең күп функцияле үзәгендә волонтерлар шәһәр халкына Бөтенроссия халык санын алу турында мәгълүмат җиткерә, анкета тутырырга ярдәм итә. Это очень интересно и почетно принимать э, участие в таком масштабном для всей страны событии. Зәй политехник колледжының алты студенты әлеге җаваплы эшкә алдан махсус укулар узды. Они информируют о том, что с 15 октября по 14 ноября проходит всероссийская перепись населения, и что они сейчас прямо могут пройти э, перепись населения у специалиста, либо если сейчас они не могут, нет времени, например, они могут пройти дома самостоятельно через портал госуслуг, э, либо дождаться переписчика дома. Анкетада сораулар демографик хәл белән бәйле 33 сорауга төгәл итеп җавап бирергә кирәк. Шәхесне раслаучы бернинди документ та сорамыйлар. Ничә яшь, туган, яшәгән урыны, иң мөһим пунктлар, милләт, туган тел турында. Шулай ук белем дәрәҗәсе, нинди телдә аралашу, балалар санын сорыйлар. Люди проходят, они им дают листовочки, объясняют, что можно пройти перепись населения здесь, в первом окошечке. Люди, желающие, подходят и проводим перепись населения, задаем вопросы, потом выдаем справочку, что человек прошел перепись населения в МФЦ, чтобы не было повторного. Искәртеп узабыз, зәйлеләргә исәпкә алуны 15 октябрьдән 14 ноябрьгә кадәр Автозавод урамы 1 А йорты адресы буенча узарга мөмкин. Адилә Борһанова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.